Донецкий сепаратистлары Русиядан ярдәм сорый. Сепаратистлар җитәкчесе Денис Пушилин Путиннан һәм бөтен урыс халкыннан ярдәм сорап мөрәҗәгать итте. Донецк с окрестностями в кратчайшие сроки может быть на пороге гуманитарной катастрофы. Поэтому мы вынуждены обратиться ко всему русскому народу, оказать любую доступную помощь. Дүшәмбегә каршы төндә сепаратистлар Донецкий һава аланын кулга төшерергә маташты һәм аны саклаучы Украин хәрбиләрен чыгаруны таләп итте. Хәрбиләр һава көчләре һәм җир өсте гаскәрләре белән җавап биреп, сепаратистларның бер зенит корылмасын юк итте һәм десант төшерде. Пушилин әйтүенчә, Украин хәрбиләренең бер боралагы юк ителгән. Ул Украин хәрбиләрен һава аланын махсус рәвештә җимерүдә гаепләде. Донецкий һәм Луганский сугышчылары якшәмбе көнне Петр Порошенкога җиңү китергән президент сайлауны үз кулларындагы җирләрдә үткәрү мөмкинлеген бирмәде. Аңа кадәр алар Украинадан аерылу турында янәсе референдум уздырды, әмма аны беркем дә танымады.